кишилерге дейбиз. Нерсе соң ул изгилик? Ул сиңа тумуштан күйле. Булмый да ул бер көнлек. Авызыңнан үзүп алып, писиеңне ошатсан, вакытым тыгыз дип турмый, вакытын табып яратсан, унутмыйча һәр көн сайын суын куйсан түзәтеп, пси барысын күреп тора, читтән генә күзәтеп. Күзләренә чыга аның чиксез рәхмәт хисләре. Синең янәшәңдә үтә аның һәрбер кичләре. Гөлләрен тәрәз төбендә сулар көтеп торалар. Синең изгелеген күреп, дугаларын кылалар. Барда жан ияләре шул. Изгелеккә урын бар. Әмма шунысын онытмагыз. Имансызларга урын тар. Автор Гөлнур Галимова.